сагынам, сен һәм мин агачларга менеп, үзебезне иркен хис иттек. Чабата, шахмат һәм качу уйнадык, һәм безнең киләчәктә без алдан күрә алган бар нәрсә булды. Яхшы вакытлар, озын сәяхәтләр, ерак җирләрдә мажаралар, тауларга менү, гомерләрне коткару. Бу иң яхшы хатирәләр, аларны артка борылып карап искә төшерергә мөмкин. Киләчәктә безне нәрсә көтә, бу барысы өчен дә уен, фантазияләр онытылган диярлек, фамилияңны алу турында. Без сау булашабызмы? Яхшы вакытлар, озын сәяхәтләр, ерак җирләрдә мажаралар белән тауларга менү, гомерләрне саклап калу. Бу мин искә төшергән иң яхшы хатирәләр, артка борылып караганда. Без хәзер кем булдык, без гомумән дуслармы? Син моңа чик куярга телисеңме? Һәм барысы да яңадан башларга, минем белән, безнең белән, яки башка берәрсе белән. Бу бер үк нәрсә түгел, бу теләсә кемнең уены. Мин уеннар уйнаудан арыдым, мин телим